Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез. Бүген безнең программада районда яшьләр сәясәтенең үсеш стратегиясе проекты якланды. Мәдәни мөхит программасын тормышка ашыру дәвам итә. Татарстанның атказанган юристы Мөсфирә Абдрашитованы юбилее уңаеннан хөрмәтләделәр. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Бүген Азнакайда эшлекле сәфәр белән Татнефть гамәви җәмгыятенең генераль директоры урынбасары Азат Ягафәров булды. Бу хакта тулырак алдагы атнаның эфиры аша таныша аласыз. Узган җомгада районда Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министр урынбасары Ринат Садыков булды. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Аның эш визитының төп максаты районда яшьләр сәясәтенең үсеш стратегиясе проекты белән танышу иде. Район башлыгы яшьләр белән эшләүче ведомство җитәкчеләре катнашында утырышта 2021-23 елларда Азнакай муниципаль районында яшьләр сәясәте үсеше стратегиясе проекты тәкъдим ителде. Проектның нигезендә яшьләр сәясәтен, аларның максат юнәлешләрен алга кую, актуальләштерү мәсьәләләре ята. Ринат Садыков районда алып барыла торган чараларны уңай бәяләде. Два главных приоритета в рамках нашего посещения. Первый – это ознакомление с инфраструктурой молодежной политики. Это и молодежный центр, и будущий подростковый клуб, детские оздоровительные лагеря, которые мы в будущем будем включать в республиканские программы, и они будут отремонтированы и либо реконструированы для того, чтобы через какой-то промежуток времени мы смогли вдохнуть новую жизнь в эти объекты, и чтобы молодежь Азнакаевского муниципального района имела такие же возможности, как и молодежь других крупных городов нашей республики. Ну и вторая задача, в рамках которой мы посещаем наш район Азнакаевский, это утверждение стратегии развития государственной молодежной политики в Азнакаевском районе. Для нас крайне важно и необходимо понимать те приоритеты, по которым мы вместе с администрацией Азнакаевского муниципального района можем и должны работать в рамках развития молодежи, будь то это сельская молодежь, будь то это работающая молодежь, будь то это студенческая молодежь, которая проживает на территории Азнакаевского муниципального района. И сегодня вот вы видите, что в рамках нашей встречи были разные мнения по тому, в каком направлении нам нужно двигаться. И здесь были представители всех структурных подразделений исполнительного комитета, и управления образования, и отдел культуры, и здравоохранения, и многие другие наши партнеры, которые вместе с нами отвечают за развитие молодежи и молодежной политики. Утырыштан соң Ринат Садыков һәм министрлык вәкилләре район яшьләренең яшь гаилә программасы нигезендә торак белән тәэмин ителешен, спорт һәм ял объектларын карадылар. Яңа юл бистәсендә яшәүчеләр өчен зур мөмкинлек туды. Анда процедура кабинеты ачылып эшли башлады. Август айында ул төшкә кадәр, ә инде сентябрьдән көн дәвамында гадәти режимда эшләячәк. 11 август көнне бик күп еллар шәһәр суды рәисе булган Татарстанның атказанган юристы Мөсфирә Абдрашитованы юбилее уңаеннан хөрмәтләү тантанасы булды. Райондашлар алдында Мөсфирә Габдулловнаның хөрмәте һәм абруе бик зур. Ничә еллар дәвамында ул үзенең намуслы хезмәте, таләпчән җитәкче, белемле һәм тәҗрибәле һөнәр иясе булуы белән танылды. Шуңа да аны юбилее уңаеннан район башлыгы, җитәкчеләр, бергә эшләгән хезмәттәшләре, суд коллективы олылап хөрмәтләделәр. Рәхмәт сүзләрен җиткереп, чәчәк бәйләмнәре тапшырдылар. Огромное доверие, уважение со стороны граждан Азнакаевского района, со стороны руководителей, депутатов. Все вас любят, все вас уважают, поэтому с юбилеем, с праздником, районыбызның быел 90 еллыгы, наша медальны сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Абдрашитованың куйган хезмәте дә югары бәяләнде. Эшләү дәверендә күп төрле югары дәрәҗәдәге исемнәргә, бүләкләргә лаек булды. Бүген дә хезмәткәрләре белән тыгыз элемтәдә яши. Татарстан аграриясында хәлиткеч көннәр урып җыю эшләре тәмамлану алдында. Район басуларында да җәйнең артык эссе булуына карамастан урып җыю эшләре өзлексез бара. Һәм елына караганда уңыш начар түгел. Алдагы сюжетыбыз шул хакта булыр.
2021 ел авыл хуҗалыгының игенчелек тармагы өчен үзенчәлекле булды. Яңгырлар булмау сәбәпле бертөкле культуралар тулы куәткә үсә алмадылар. Корылык игенчеләр өчен зур сынау булды. Шулай да елына карап уңышны ала юк начар дип әйтеп булмый. 12 августның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының оператив мәгълүматларына караганда, көзге бодай 8093 гектар мәйданда суктырылып 56% тәшкил итә. Уңыш гектарыннан 13 центнер чыга, арпаның чыгышы 13,3 центнер, бурчакның уңышы гектарыннан 8,2 центнер. Кырларда шулай ук кукуруз, рапс суктыру, тирлек азыгы әзерләү дәвам итә. Инде менә ничәнче ел рәттән матур гадәт буенча районда 1нче сыйныфка баручы балаларга портфельләр тапшырылды. Якшәмбе көнне 15 август көнне 16 сәгатьтә шәһәрнең юбилейный стадионында Азнакай һәм Җәлил командалары арасында футбол буенча турнир уздырыла. Барлык футбол сөючеләрне стадионга чакырып калабыз. Шәһәребезнең ачык бассейнында күңел ачу чаралары дәвам итә. Шәмбе көнне биредә балалар өчен "Без җәйне коткарып калдык" дигән исем астында матур бәйрәм булды. Әлеге театральләштерелгән тамашаны мәдәни үзәк хезмәткәрләре оештырды. Кызыклы һәм мавыктыргыч уеннарда балалар бик теләп катнаштылар. Аларның шат авазыннан бассейн гына түгел, бөтен тирә-як гөрләп торды. Әкият геройлары белән булган очрашудан ял итүчеләр үзләрен мөгъҗизалы бер мөхитка килеп эләккәндәй хис иттеләр. Мәдәни мөхит программасы кысаларында үткән бу чара ял итүчеләрдә матур тәэсирләр калдырды. Азнакайда 65 яшьлек ир-ат үз-үзенә кул салып гомере өзелә. Район эчке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүматлар буенча, Ленин урамындагы 42нче йортта 3нче кат балкон тәрәзәсеннән 1956 елгы ир-ат сикерә. Алган җәрәхәтләрдән ул урында ук вафат була. Әлеге очрак белән тикшерү эшләре бүлеге шөгыльләнә. Техник кимчелекләр нәтиҗәсендә Азнакай радиосының эше тукталып торган иде. Бүгенге көндә 7,1 ешлыгында радио тулы көченә эшли. Тыңлаучылар өчен эфир вакытлары гадәти эш көннәрендә иртәнге сәгать 8-дән, көндезге сәгать 1-дән һәм кичке сәгать 7-дән. Шимбә көнне эфир вакытлары иртәнге сәгать 8-дән башлана. Радио тыңлаучыларга күңелле ял сәгатьләре теләп калабыз. Соңгы вакытта кызу һава торышы бәйле рәвештә Татарстан Республикасының Министрлар Кабинеты югары класслы янгын куркынычы туу сәбәпле кайбер чикләүләр кертү турында карар кабул итте. 2 августтан алып 21 көн дәвамында урманнарга бару, транспорт белән керү тыела. Әгәр сез урманда яки аның янәшәсендә янгын очракларын тап буласыз икән, бу хакта кичекмәстән экраннарда күрсәтелгән номер аша хәбәр итүегез сорала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bil ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Barcha alamlarni yo'qdan bar qilgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, ni'matlantirgan, шушы дингә китергән, динебезгә өйрәткән Раббыбыз Хак Субханаһу ва Таалагә хәмдә сәне мактауларыбыз булса иде, һәм дә Аллаһның илчесенә, пәйгамбәренә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңел түрләребездән чыккан салат шәрифләребез һәр даим ирсә иде, һәм дә инде Аллаһның пәйгамбәрнең әһле бәйтенә, гаиләсенә һәм сахабаларына Аллаһның рәхмәтләре һәр даим ирсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы җума көннәребезне, җума кичләребезне мөбарәк кылса иде. Бу көннәрдә, бу кичләрдә кылган гөнаһларыбызны, хата кимчелекләребезне ярлыкаса иде, безләрне вафа иләсә иде, һәм кылган изгелекләребезне, гамәл гыйбадәтләребезне кабуллардан кылып, әҗр савапларыбызны кат-кат арттырып, шушы әҗр савапларга безләргә һәр барчабызга да камил рәвештә ирешергә насыйп иләсә иде. Теге җомгаларда сезнең белән
тел гынахлары турында сөйли идек, олы гынахлар турында, тәүбәсез сөртелми тергән, тәүбәсез гафу ителми тергән гынахлар турында. Беренчедән инде гайбәт турында сөйләдек, аннарысын инде яла ягу турында сөйләнелде. Бүген инде шулай ук тел гынахы, тел афаты турында сөйлибез. Ул инде шушы алдау гынахы, алдау, ялган сөйләү. Ислам динендә инде ул хупланмый, ислам динендә ул гынах дип шутлана, алдау һәм ялган сөйләү. Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Инналлаһа ла яһди ман хуа мусрифун кәззаб." Инналлаһа ла яһди ман хуа мусрифун кәззаб. Чынлыкта да Аллаһ Тәала мусриф булган, ягъни исраф кылучы кешеләрне, гынах кылучы кешеләрне, һәм дә инде кәззаб, күп алдаган кешеләрне хидаят юлынан алып бармый ди. Хидаят юлынан алып бармый. Менә кеше безнең инде татар халкы, төрки халкы, гарәп халыклары, алар мусульман булса да, ләкин инде менә шушы мусульманлыкны алып бару бөтен кешегә Аллаһ Тәала бирми. Ничек монда аңларга? Кеше менә хидаятка килә, исламга керергә мөмкин, ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен әйтеп, исламга кергән була, ләкин инде бөтен кешегә дә Аллаһ Тәала шушы ислам юлыннан барырга, хидаят юлыннан барырга насыйп итми. Аның гынахлары аркасында, аның кылган начарлыгы аркасында Аллаһ Тәала аңа хидаят юлыннан баруны дәвам итми. Менә хәтта инде пәйгамбәрбез чорында да булган шундый кешеләр, алар пәйгамбәрне күреп, пәйгамбәрнең мугъҗизасын күреп, шушы пәйгамбәрнең мугъҗизаларын күреп тә, ышанып та, сахаба булып та, аннарысын инде исламнан чыккан кешеләр булган. Менә пәйгамбәребезнең берничә хатыны булган, иң өлкән хатыннардан берсе Салама исемле хатыны булган. Салама беренче ислам кылучы хатыннардан иде. Аның ире дә әле пәйгамбәргә кияүгә чыкмаган иде ул вакытта. Аның ире дә, Саламаның ире, шулай ук инде сахабалардан, беренче сахабалардан, исламны беренче кабул иткән кешеләрдән берсе иде. Һәм дә инде Мәккә мөшрикләре буларны инде бик нык җәберләгәннәр, һәм булар инде качып киткәннәр иде Хабашистан, Эфиопиягә. Бик күп мусульманнар хиҗрат кылдылар, ягъни күчеп киттеләр Эфиопиягә. Анда әле христианлык таралган иде. Шушы христиан, аның инде патшасы да христиан булган иде Эфиопияның, бөтен кешеләре дә христиан булганнар. Һәм дә инде шушы Эфиопиягә күчкәч, Саламаның ире, ул инде сахаба булган, пәйгамбәрне күреп, аның белән бергә намаз кылган, гыйбадат кылган кеше. Эфиопиягә күчкәч, ул христианлыкны кабул итә, исламны ташлый һәм христианлыкны кабул итә. Һәм дә инде христиан булырга хатынын да мәҗбүрли, ләкин хатыны Салама кабул итми. Һәм теге кеше христиан булып үлеп китә. Менә Аллаһ Тәала шушы хәтта пәйгамбәрнең сахабасын да, пәйгамбәргә якын булган кешене дә хидаят юлына алып бармаган, ислам динендә калдырмаган. Ни өчен дигәндә, аның инде төрле сәбәпләре бар. Беренче сәбәптән берсе ул ялган сөйләү. Менә чөнки Аллаһ Тәала әйтә, ялган сөйләүче кешеләрне, күп ялган сөйләүче кешеләрне Аллаһ Тәала хидаят юлынан алып бармый ди. Башка бер аятта әйтә, ла'наталлаһи алал кәзибин. Аллаһның ләгънәте күп ялган, күп алдаган кешеләргә булсын ди. Менә кешеләр сәүдә кылганда ялган сөйлиләр, үзенә берәр нинди файда чыгарырга ялган сөйлиләр. Инде хатыннарына ялган сөйлиләр, башка хатыннар белән йөрешеп, алдап, ялганлыкта, менә шушы гомерләрен алдауга коралар. Асыл иттереп табалар менә шушы ялганны. Һәм Аллаһ Тәала әйтә, ләгънәт булсын менә шушындый кешеләргә ди, кемнәр күп ялган сөйли, күп алдаклый ди кешеләрне. Һәм пәйгамбәребез дә әйткән, сакланыгыз алдаудан, чөнки алдау кешене гынахка китерә, гынахларга китерә, гынахлар кешене җәһәннәмгә китерә ди. Кеше әгәр дә күп алдаган булса ди, Аллаһ Тәала аны кәззаб дип язып куя. Аллаһ Тәала үзендә шушы кешенең исеме кырында кәззаб дип язып куя. Кәззаб ул күп алдаган, күп ялган сөйләгән кеше. Без инде бәләкәйдән үк менә шушы ялган сөйләр алдарга өйрәнәбез. Ни өчен дигәндә, чөнки без бәләкәй чактан ук менә әтиәниләр орышмасыннар, укытучылар сүкмәсеннәр, яисә дусларыбыз үпкәләмәсен дип инде алдарга өйрәнәбез. Аннарысын инде остарабыз бу эштә, һәм инде үскәч без аны гынах дип тә күрмибез. Әгәр дә дөрес алдадык икән, кеше безгә ышанды икән, без инде аны хәтта саваплы бер эш дип күрәбез. Ләкин инде менә хадисләр, аятлар безгә күрсәтә, алдау никадәр
олы гынах, никадәр начар гынах булганын. Һәм менә Умар ибн аль-Хаттаб, пәйгамбәрнең икенче халифа булган, ул әйткән, дөрес сөйләү аркасында түбән калу, дөрес сөйләү аркасында түбән калу минем өчен алдап югары дәрәҗәгә күтәрелүдән сөйкемлерәк ди. Дөрес сөйләп түбән калу минем өчен сөйкемлерәк ди, алдап югарыга менүдән ди. Югары дәрәҗәгә омтылудан ди, минем өчен хәерлерәк ди. Һәм Ахнаф дигән бер табигын булган әйткән, шәрәфле кеше хыянат итмәс. Акыллы кеше алдамас, мөмин кеше гайбәт сөйләмәс. Сахабалар, ул инде сахабаларны күргән кеше табигын, сахабалар ди сөйләшә иделәр, хадис укый иделәр, аннарсын инде бер-берсе белән талашырга да мөмкин, спорлашырга да мөмкин, ләкин алар бер кашанда алдамый иделәр ди. Сөйләшсәләр дә, бер-берсе белән спорлашсалар да, талашсалар да, алар бер кашанда алдамаганнар ди Ахнаф. Ягъни ул сахабаларның алдаган чырагын бер кашанда ишетмәгән. Һәм шулай бер галим әйтә, дөрес сөйләү ди коткарыр. Аңардан кеше курыкса да, алдау сине хәлакәткә төшерер, син аңардан, син аны яратсаң да. Менә без ничек уйлыйбыз? Без инде алдыйбыз, берәр нинди начарлыктан ерак булырга, яисә берәр файда чыгарырга, берәр нинди бәла казадан котылыр өчен. Ләкин инде нәрсәгә әйтә? Галим кеше, тәҗрибәле кеше, ул әйтә, алдау ул ди хәлакәткә китерә ди. Ул теге бу дөньяда аз гына файда китерсә дә, асыл дөньяда, теге дөньяда ул хәлакәткә китерә кешене, Аллаһның газабына китерә. Яхшылык сөйләү, дөрес сөйләү, ул кешене, аны кеше яратмаса да инде, дөрестән курыкса да, ул кешене коткара дигән. Һәм шулай инде Айша анабыз әйткән, пәйгамбәрбез һәм сахабалар өчен алдаудан да начаррак кимчелек булмаган иде ди. Менә төрле кимчелекләр бар кешедә бит. Ялган сөйләү булсын, гайбәт булсын, калган шушы кимчелекләр булсын. Айша анабыз әйткән, пәйгамбәрбез һәм сахабалар шурында алдаудан да начаррак кимчелек юк иде ди. Алар тагын да начаррак бер кимчелек күрми иделәр ди. Һәм әгәр дә берәр сахаба ялган сөйләсә ди, һәм пәйгамбәрбез аны ишетеп калса ди, ул ди шушы сахаба артыннан йөреп, тәүбә кыл дип, инде нәрсәкәй аны һәрвакыт күзәтеп йөри иде ди. Ул тәүбә китергәнчә кадәр. Шуның өчен инде менә без күрәбез шушы аятлардан, хикмәтле сүзләрдән, ялган, алдау безне инде яхшылыкка китерми, ул начарлыкка гына китерә, гынахларга китерә. Гынах инде башка гынахның ишеген безнең өчен ача. Әҗрле, саваплы эшләр алар инде шушы тагын да яхшы гамәлләргә, тагын да яхшырак гамәлләргә ишек ачалар. Шуның өчен инде күбрәк яхшы гамәл кылырга омтылыйк. Аллаһ Тәала безне бүтән кимчелектән пак кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruk wa natubu ilayk. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шайхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42.
Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, в 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.